Изге Рамазан айында Төбәк-ара клиник диагностик үзәгендә урнашкан гыйбадәт кылу бүлмәсе яңартылды. Ул Россия мөселман эшмәкәрләре ассоциациясе һәм Апанай мәчетенең уртак көче белән торгызылган. Ремонт эшләре 28 февральдә башланып, 26 мартта тәмамланды. Кыска вакыт эчендә гыйбадәт кылу бүлмәсе аңа илтә торган коридор тулысынча үзгәргән. Яңартылган бүлмәдә намаз укылды. Биредә шулай ук ислам дине әдәбиятын уку, дуалар өйрәнү мөмкинлеге дә бар. Шулай ук Төбәк-ара клиник диагностик үзәгендә 2005 елдан христианнар өчен гыйбадәтханә бүлмәсе дә ачылган. Шундый гыйбадәт бүлмәләре жан авыруларын дәваларга, җаныбызны пакларга инде мөмкинлек бирә. Аллаһ Тәгалә шушы бүлмәне ремонтларга ярдәм итүчеләрдән разый булса иде, барыбызга да бәрәкәт бирсә иде. Шундый изге айда изге гамәлләр кылырга кирәк. Һәр кеше изгелек кыла ала, һәр кешегә Аллаһ Тәгалә мөмкинлекләр бирә. Барыбызга да изгелектә булырга насыйп булса иде.